Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Беренче катта яшәүчеләр лифт өчен түләргә теләми, тик моның өчен торак кодексын үзгәртү кирәк. Бу мөмкинме? Экспертлар фикерен хәбәрчебез тыңлады. Шолы ТВ компаниясе Чудо дети үзәге белән берлектә хәйрия марафоны үткәрә. Телемарафонда җыелган акча аутист балалар өчен тотылачак. Баланы коткарган өчен медаль 46-12 йортында янгыннан 7 яшьлек баланы алып чыккан хукук сакчысын бүләкләделәр. Браконьерлар саны арта, инспекторлар аларны тоту максатыннан Ык елгасына рейдка чыкты. Шәһәр балалар һәм яшьләр иҗат сараенда алтын куллар күргәзмәсе эшли. Биредә 600-дән артык эш куелган. Аларны Илсия Валиуллина да күреп кайтты. Беренче катта яшәүчеләр дә лифт өчен түли. Мондый тәртипне кем уйлап тапкан? Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр әлеге эчтәлектәге сорау белән еш шалтырата. Лифт өчен түләүләр барлык этажлар өчен дә бер төрле. Бүген ул 1 квадрат метр өчен 3 сум 33 тиенне тәшкил итә. Нәтиҗәдә саллы гына сума килеп чыга. Валентина Маняш инде 42 ел 18-07 йортында яши, фатиры беренче катта урнашкан. Лифт кирәкми, әмма йорттагы башка кешеләр кебек үк ай сайын лифт өчен якынча 150 сум түли. Для чего это делается? Кому эти деньги идут? Әлеге тәртипне кем керткән? Без түләгән акчалар кая тотыла? Без бит пенсионерлар, шәһәрне без төзедек. Биредә 70 елдан бирле яшим. Шуңа күрә беренче катта торып та лифт өчен түләүне дөрес түгел. Шәһәрдәшебезнең күршесе Светлана Николаевна инде ярты ел үз фатирыннан чыкмый. Узган ел җәй аягын сындырган, тик лифт өчен түләргә мәҗбүр. Эти 100 рублей я могу. Лифт өчен түләнелүче 100 сумны миңа хезмәт күрсәтүче кешеләргә бирә алам. Алар миңа азык-төлек алып киләләр, ашарга пешерәләр. Моның урынына мин лифт өчен түлим. Лифт йорт мөлкәте булып санала. Торак кодексы нигезендә күп фатирлы йортта яшәүчеләр лифт өчен тигез күләмдә түләргә тиеш. Торак инспекциясе әлеге сорау буенча аңлатма бирүдән баш тартты. Ә шул ук вакытта беренче катта яшәүчеләрнең лифт өчен түләмәү очраклары да бар. Әйтик, мисал өчен Лениногорск районы. Бу хакта безгә Татарстан Дәүләт Советы депутаты Хафиз Миргалимов хәбәр итте. Бу җилешче кодекс безнең халкыбызның, безнең квартира хуҗаларына каршы эшли. Ник дигәндә, зарплаталар күтәрелми. Беренче, икенче этажда йөргән кешеләр, алар бер качанда лифт белән йөрмиләр, лифтны көтеп тә тормыйлар. Җилешче кодексна Россия дәүләтенең үстәмәләр, үзгәртүләр кертергә кирәк. Торак кодексына үзгәрешләр кертү кирәк дип саный депутат. Тик бу эштә Дәүләт Думасы депутатлары башлап йөрергә тиеш. Айгөл Гүзәл Хабибуллина, яңалыклар. Шолыда 30 яшьлек Ират 12 яшьлек үги кызын көчләүдә гаепләнә. Аны кайнар эздән тоткарладылар. Хәл 18 мартта була. Эчкән хәлдәге Ират кухняда ашап утырган кыз янына килеп, аны йокы бүлмәсенә алып керә. Көчле. Бу вакытта кызның әнисе эштә була. Әнисе белән сеңлесе башка бүлмәдә телевизор карап утыра. Моңа кадәр Ират һәм кызның әнисе 9 ел бергә яшәгән. Гаиләдә мөнәсәбәтләр яхшы булган. Иратны Казан вокзалында тоткарлыйлар, ул Ростов шәһәренә китү өчен билет алган була. Хәзер бу факт буенча тикшерү бара, әлеге җинаять өчен гаепләнүчегә 20 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный. Бала аңа әти дип дәшә торган булган гаепләнүче инде 3 тапкыр җинаять җаваплылыгына тартылган. Хокук саклаучыга карата көч кулланганы өчен алдагы хөкем карарының да вакыты чыкмаган. Шәһәрне тәртипкә китерү өчен 2 ай вакыт бирелә. 1 апрельдән Чаллыда чисталык буенча 2 айлык башлана. Бу вакыт эчендә шәһәрдә 2 миллионнан артык чәчәк, 50 мең төп агач үсентесе утыртырга телиләр. 2 айлык кысаларында тагын ниләр эшләнәчәк? Бу хакта бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә сөйләштеләр. Теманы хәбәрчебез Гүзәл Шихапова дәвам итә. Чисталык буенча 2 айлык башлануны көтеп тормаска инде бүгеннән үк җиң сызганып эшләргә кирәк. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә шулай диделәр. Хәзер су кыйларын чистарту, ачык люкларны барлау буенча эш алып барыла. Юлчылар чакырны ямый. Отремонтированный опасный участок. Муса Җәлил халыклар дуслыгы Мәскәү проспектлары, Камал бульвары, Технический, Рейс Беляев урамнарында, 10-нчы автомобиль юлында, Әлмәт юлында, Хади Такташ урамында һәм башка җирләрдә юлның куркыныч урыннары төзекләндерелде. Махсус технология кулланып эшләүләрен контрольдә тотабыз.
Дөрес исемлеккә керсә дә Галиәсгар Камал бульварында юллар әле дә шул хәлдә. Төп эшләр һава торышы җайлангач башланачак. Әлегә идарә итүче оешмалар, шәһәрдәшләр иң шыкырлы урыннарны барлаячак. Оешмалар җаваплы предприятиеларда 2 айлыкта актив катнашырга тиеш. Ялкауларны административ техник комиссия инспекторлары җавапка тартачак. Сначала предупреждаем. Башта кисәтү ясыйбыз. 2 кат әйткәннән соң чара күрәчәкбез. Барысы да олы кешеләр аңларга тиеш, шәһәрне чиста, пөхтә итеп күрәсе килә. Без моның өчен бергәләп тырышырга тиеш. Апрель башыннан май ахырына кадәр көнкүреш калдыкларын кабул итеп полигонына чүп-чар китерү бушлай оештырылачак, әмма калдыкларны сортларга бүлү сорала. Агач ботакларын исә шәһәрне яшелләндерү хуҗалыгы кабул итәчәк. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Ил төкерсәк күл була. Шолы ТВ компаниясы «Чудо дети» үзәге белән берлектә хәйрия марафоны үткәрә. Ул 31 мартта булачак. Телемарафон 17 сәгать 30 минутта башлана. 3 сәгать дәвам итәчәк. Бу вакыт эчендә җыелган акча аутист балалар өчен үзәкне төзекләндерү һәм җиһазлау өчен тотылачак. Бина ГЭС бистәсендә урнашкан, ремонт өчен генә дә 28 миллион сум тирәсе акча кирәк. Игелек марафонында теләге булган һәркем катнаша ала. Аутизмнан интегүче балалар дәваланасы үзәк турында хәбәрчебез Лейсан Ханова репортажы. 4 яшьлек Дарьяга 2 яшында аутизм диагнозы куялар. Әнисе Оксана Калмыкова әйтүенә караганда, бала уенчыкларга игътибар итмәй, исемнәр реакциясе булмый, инде балаларны чит кешеләрне бөтенләй яратмый. 2 елга якын инде алар хәзер психоневрология диспансерына «Чудо дети» үзәгенә дәвалануга йөриләр. Алга китеш күренеп тора, ди Оксана. Хәзер инде алар түземсезлек белән үзәк бинасы ачылуны көтә. И будет, конечно, очень замечательно, если... Айрым бина булуын бик телибез, чөнки безнең балалар чит урынга авыр ияләшә. Ел сайын төрле урыннарга дәваланырга йөри башласак, бу начар тәэсир итәчәк. Дәвалануның нәтиҗәсе дә булмаска мөмкин. Үсешендә кимчелекләр булган аутист балалар өчен бина ГЭС бистәсендә 1-18 адресы буенча урнашкан. Бирдә озак еллар музыка мәктәбе эшләде. Узган елның сентябрендә башкарма комитет бинаны «Чудо дети» оешмасына бирү турында карар чыгарды. За год ремонтных работ мы поменяли окна, мы сделали электропроводку, силами родителей демонтировали пол, стены. Инде 1 ел бирдә ремонт бара. «Чудо дети» оешмасы җитәкчесе Ася Кислова әйтүенчә, барлыгы 2 миллион сумлык эшләр башкарылган инде. Грант өчен бирелгән 1 миллион сум бирдә су белән дәвалау бүлмәсе, бассейн ясау өчен тотылачак. Вот прямо вот на этом месте, где я стою, у нас будет бассейн 2 на 2 с глубиной 1,5 метра. Здесь будут проводиться индивидуальные занятия с детками и с инструктором. Ася Кислова да аутист балалар өчен үзәк ачу идеясы моннан 5 ел элек туа. Балаларны дәвалау белән психоневрология диспансерында шөгыльләнәләр. Ә инде медикаментларсыз усуллар белән шөгыльләнүче юк. Бина бүген көн таләбе. Тогда, год назад, к нам приходило 9 детей. Әле 1 ел элек кенә безгә 9 бала йөри иде. Быел инде алар 100-гә якын. Яшьләре дә төрлечә. 1 яшь ярымнан алып 15-кә кадәр. Бирдә ремонт төгәлләнгәч, үзәк тулы көченә эшли башлагач, без яшь чикләүләрен бетергә уйлыйбыз. Шолы ТВ телеканалы «Чудо дети» үзәге белән берлектә 31 мартта телемарафон оештыра. Анда җыелган акча бинаны ремонтлау өчен тотылачак. Игелекле чарада теләге булган һәркем инде бүген үк катнаша ала. Аутист балалар файдасына акча күчерү өчен 46-47 номерына забот сүзе белән тиешле сумманы күрсәтеп, СМС хәбәр җибәргә кирәк. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Лайыклы бүләге шәһәрдәшебезне 1 ел ярым вакыт үткәч эзләп тапты. Түбән Новгородта полиция хезмәткәре Александр Герасимовка үлемнән коткарган өчен медален тапшырдылар. Исегезгә төшерәм, 2014 елның 29 ноябрендә 46 комплекстагы йортларның берсендә янгын чыга. 7 яшьлек малай ут эчендә кала. Аңа ярдәмгә иң беренче булып хокук сакчылары килә. 2014 елның 29 ноябрендә диспетчерлык пунктына 46-12 йортында янгын чыгу турында хәбәр кабул ителә. Хокук сакчылары урынга коткаручылардан алданрак килеп җитә. Йортта яшәүчеләр фатирда 7 яшьлек малай калганлыгы турында әйтә. Тик анда инде кирерлек булмый. Узнали, что квартира двухкомнатная. Фатирның 2 бүлмәле икәнен ачыкладык. Анда йокы өчен бүленгән урында бар булып чыкты. Күршеләр балкона аша урынга чыгып фатирга тәрәзәдән кирдек. Төтен шулкадәр күп, хәтта тын да алып булмый. Александр Герасимов баланы бүлмәнең иң почмагыннан табып ала. Ребенка вытащил, мне передал. Баланы алып чыкты да минем кулга бирде. Мин малайны алып чыгып киттем. Шуннан соң прапорщик Герасимов тәрәзәдән сикереп төште. Баланың әбисе бу көнне мәңгегә хәтерендә калдырачак. Ул янгынны одеял белән сүндергә тели, тик көче генә җитми. Я уже старая прожила, а внуку надо еще жить. И мама одна, тем более одна. У нее опора один сын.
прапорщик полиции Герасимов Александр Константинович, полицейский водитель взвода 3-й роты отдельного батальона. Үлемнән коткарган өчен медален Александр Герасимовка Россия президентының Идел буе федераль округы буенча вәкаләтле вәкиле Михаил Бабич тапшырды. Лисенханова Елена Камалова, яңалыклар. Браконьерлар саны арта, инспекторлар аларны тоту максатыннан Ык елгасына рейдка чыкты. Шәһәр балалар һәм яшьләр иҗат сараенда алтын куллар күргәзмәсе эшли. Биредә 600-дән артык эш куелган. Аларны Илсия Валюлина да күреп кайтты. Московская ярмарка. Новое поступление весенней одежды для всей семьи. Куртки, брюки, обувь и многое другое. Московская ярмарка. Легкие цены на все. 30-й комплекс, торговый центр «Океан», 2-й этаж. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности. Доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Люблю я внука на плечах катать, а недавно плечи стало ломить. Сват дал мне желтый крем «Долгит», совсем другое дело. «Долгит» – немецкое качество по доступной цене. Ну, теперь ты мой. А ты стирай и убирай. Есть мыть, стирать и убирать. В корпорации «Центр» и «Селдом» все со склада в распродажу. На бытовую электронику и мебель такие цены, что медлить не надо. Надо брать! С 9 по 31 марта. Сіз яңалыклар тапшыру карыйсыз һәм без дәвам итәбез. 26-нчы гимназияның математика укытучысы Эльмира Әхмәтҗанова ел укытучысы булып танылды. Бәйге Казанда үтте, жюри беренче урынга 2 мөгаллимне лаек дип тапты. Шәһәрдәшебездән тыш Россия күләмендә Татарстан данын Казаннан тарих укытучысы Иван Филатов та яклаячак. Җиңүчеләр 400 мең сумлык төп бүләккә лаек булды. Аларга премияны сентябрь аенда укытучылар көне алдыннан тантаналы төстә тапшырачаклар. Россиянең ел укытучысы бәйгесе дә шул ук айда узачак. Ул Самарада оештырыла. Мәләкәс яр буен һәм Тукай яр буен төзекләндерү өчен республика 186 миллион сум акча бүлеп бирәчәк. Агымдагы ел Татарстанда сулыкларны саклау елы дип игълан ителде. Шул уңайдан шәһәрдәге башка урыннарда да тәртипкә китереләчәк. Алар арасында Чаллыкай, Шилнә елгалары, Шишмәләр дә бар. Төзекләндерелгән яр буйлары буенча бәйге дә игълан ителде. Аңа нәтиҗә ел саен август аенда оештырыла торган акварель чәчәкләр фестивалендә ясалачак. Законсыз балык тотучылар саны артканнан арта бара. Аларны штрафлар да куркытмый. Браконьерларны тоту максатыннан инспекторлар Ык елгасына рейдка чыкты. Алар белән бергә безнең иҗат төркеме дә барды. Инспекторлар браконьер ятмәләрен ерактан ук күрә, ятмәнең бер башы казыкка беркетелә. Берничә метрдан соң тагын шундый ук таяклар очрый. Ятмәдә рөхсәт билгесен күрсәткән тамгалар булмаса, аларны браконьерлар урнаштырган. Инспекторлар ятмәләрне алып акт төзергә мәҗбүр. На этом месте, где мы сегодня работаем. Бу урында без 2 атналык булган идек. Ятмәләрне чистартык кына браконьерлар тагын куйган. Әле бу һава торышы начар чакта, башка көн булса ятмәләр тагын да күбрәк булыр иде. Ятмәгә эләккән балыкның күбесе уылдык чәчә башлаган, шуңа күрә инспекторлар аларны яңадан елгага җибәрә. Браконьерлардан рөхсәт кагазлары булган балыкчылар да зарлана. Старые сети бросают, они, во-первых... Иске ятмәләрне ташлап калдыралар, шунда балыклар эләгеп үлеп ята. Шул ятмәләргә безнең кармаклар эләгеп яраксызга чыга. Һәр рейдта инспекторлар 15-30 законсыз ятмә таба. Браконьерларны җинаять урынында тоту бик сирәк күренеш. Закон бозучыга 2000 сумнан алып 5000гә кадәр административ штраф яный. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, яңалыклар. Үзенчәлекле кул эшләре белән танышырга теләүчеләр, балалар һәм яшьләр иҗат сараена рәхим итсен. Биредә Алтын куллар фестивале уза. Анда республиканың 26 шәһәр районыннан укучылар һәм аларның остазлары катнаша. Фестиваль ел саен оештырыла, быел аның безнең шәһәрдә 8нче тапкыр үтүе. Оста куллар тудырган матурлыкны хәбәрчебез Илсия Валиуллина күреп кайтты. Шундай затлы, матур мендәр теше килеп чыккан. Әлеге фестиваль күргәзмәгә 26 шәһәр районнан 350 укучы һәм 90 укытучының эше куелган. Биредә декоратив гамәли кулланма эшләренең бик күп төрләре белән танышу мөмкинлеге бар. Ел саен күргәзмә үзенчәлекле үтә. Халык традицияларын саклап калу йөзеннән быел тукымадан, күннән кисеп ясалган калашлар,
батик техникасында эшләнгән күргәзмә әсбаплары, шулай ук картмейкинг, ул Шулман, Идел елгаларына багышланган открыткалар ясау, монда укытучыларның, педагогларның, укучыларның эшләре күрсәтелгән. Мне понравилась очень красивая подушка. Миңа менә бу мендәр ошады, бик матур, песи матур. Ул минем дә өемдә булсын иде. Идә ни белән шундыйны тегәсем килә. Миңа бу күргәзмәдә тукма кисәкләреннән, төрле тукма кисәкләреннән ясалган шушы тәвәккыш ошады. Бу тәвәккышын Азнакайның 5нче мәктәбеннән укучы ясаган. Эш бик төгәл, бик матур эшләнгән. Бу инде безнең элеккедән килгән гореф-гадәтләрне дәвам итү. Электән үк безнең әби-бабайларыбыз шушындый эшләр ясаганнар. Аны стеналарга, караватларга, сандык өсләренә җәйгәннәр. Алтын куллар фестивалендә 600-дән артык эш тәкъдим ителде. Күргәзмә гореф-гадәтләрне киләчәк буынга тапшыру, онытылып барган кул эшләрен яшьләргә күрсәтү максатыннан инде 8нче ел рәттән оештырыла. Быел Татарстанда су саклау зоналары елы игълан ителде. Алтын куллар күргәзмәсендә моңа багышланган открыткаларга тапылдым. Алар кулдан шигеп, җипләр белән эшләнгән. Алтын куллар күргәзмәсе 26 мартка кадәр дәвам итәчәк. Аның кысаларында мастер-класслар үткәреләчәк. Җиңүчеләргә дипломнар тапшырылачак. Илсия Валиуллина, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Сезон ачылганнан бирле КамАЗ командасы үз кырында 2нче уен уздырды. Милли лига беренчелегенең 27нче турында Түбән Новгородның Волга командасына каршы уйнады. Матч Ростов-на-Дону шәһәрендә авиахәлакәттә вафат булучыларны искә алу белән башланды. Уен кем файдасына тәмамланды? Хәбәрчебез дәвам итә. Волга командасында матч башланганда нибары 16 уенчы иде. Өстәвенә футболчы Шамил Асылдаровка хезмәт хакы түләмәгән өчен команданы 6 очкодан мәхрүм иттеләр. Баш тренер Андрей Талалаев элек КамАЗ футбол клубы өчен уйнаган матч башында ул төшенкелеккә бирешергә иртәрәк дип белдерде. Знаете, сейчас можно сесть. Төшенкелеккә бирелеп башны тотып утыра торган чак түгел. Иң яхшы капкачыбыз, һөҗүмчебез, иң яхшы уенчыбыз Леонардо да китте. 6 очконы алдылар. Димәк, проблемаларны хәл итәргә кирәк. Без команда белән җыелып, тагы да яхшырак уйнарга кирәк дип хәл иттек. Волга командасы чыннан да бирешергә уйламады. 7нче минутта Илья Петров безнең команда капкасына беренче голны кертте. Шәһәрдәшләр каршы командасы капкасы янында күп генә тырышса да нәтиҗәсез. Я төгәллек җитми, я Волга командасының капкачысы өлгер булып чыга. КамАЗларның капкадан биеккә очкан туплары да каршы командасы файдасына. Уен ахырында кунаклар тагын бер гол кертте. У нас второй матч домашний, залетает какие-то виртуальные. Безгә саклану юнәлешендә күбрәк эшләргә кирәк иде, вакыт җитмәде. Хәзер хатаны аңладык. Милли лигада уйнаганда капканы яхшырак саклау кирәк. Уен барышында КамАЗ футбол клубы һөҗүмчене дә алыштырды, әмма бу хәлне үзгәртмәде. КамАЗ үз кырында 2нче уенда да җиңелде. Исәп 2-0. Хәзер шәһәрдәшләр Новосибирскига җыена. Алар Себер командасы белән очрашачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Бүген Төрки халыклар Нәүрүз бәйрәмен билгеләп үтә. Ул ЮНЕСКО тарафыннан кешелекнең матди булмаган мирасы дип билгеләнде. 21 март көн белән төн тигезләшкән вакыт. Борынгылар бу көнне кыш белән яз очрашуына ышанган. Бәйрәмне атна буе дәвам иткәннәр. 7 көн буена гайбәт сөйләүдән тыелганнар. Туган тумачаларга, күрше-күләнгә яхшылык эшләгәннәр. Кунакка ирешкәннәр, хәтта сугышларны туктатып торганнар. Нәүрүз яз бәйрәме дип йөртелсә дә, Чаллыда чын кыш әле. Синоптиклар мәгълүматларына караганда, алдагы көннәрдә дә кискен үзгәрешләр көтелми. Кыш дәвам итәчәк дип фаразлана. Бүген дә ябалак кар яуды, табигатьнең матур мезгилләре алдагы минутларда. Матур мезгилләр тормышыгызда да күбрәк булсын. Сезнең белән Роза Хабибуллина булды. Исән сау булыгыз.